MTV. Сәлам достар, эфирда музыкаль коймак хит парады һәм мин Дамир Зиннатуллин. Бүгенге көндә интернетсыз яшәүне күз алдына китерү бик авыр. Барыбыз да интернетта кирәкле мәгълүматны табабыз, аралашабыз, күңел ачабыз. Instagram, WhatsApp, Twitter, ВКонтакте, YouTube дигән әйберләрне белмәгән кеше юктыр. Ә менә артистларга интернет камашаулый микән? Тәүлегеннән ничә сәгать интернетта үткәрәләр? Интернетта озак утырмас өчен ни эшлиләр? Сорауларга җавап эзләгән вакытта артистларның бу атнадагы позицияләрен дә билгеләрбез. Достым, безнең белән бул. Без башлыйбыз. Бу атнаның премьерасын Рамазановлар тәкъдим итә. Ризат белән Зинирага дөрестән дә интернет камашаулый. Вакытны күп ала диләр. Ләкин интернетта күп утырмауның ысулын тапканнар. Кызлары Айгизә белән уйнаган вакытта алар бераз интернеттан ял итә. Ризатның әнисен дә интернетта утырырга өйрәткәннәр. Әтиләре эштән кайтканда әниләре һаман телефон сыйпап утыра икән. Бәлки Рамазановларның гастроль графигы белән танышадыр. Әллә күзләр тиеп, üzülәме өмет, сабырлыкны каян табарга? Яшен уты кебек, күңелләрне телеп, хыянәтең керде арага. Ничекләр буласың ул әйтеп, түзигәле дисең, бергәләп. Әйтү генә җиңел, онытырлык түгел, хыянәтең бит ул хыянәт. Күз алларым тыман, өйләре суык сыман, яшәүемнең тәме калмады. Гафулар итмә, аңлыйсылар килә, кыен ләкин сине Ничекләр буласың ул әйтеп, түзигәле дисең, бергәләп. Әйтү генә җиңел, онытырлык түгел, хыянәтең бит ул хыянәт. Ничекләр буласың ул әйтеп, түзигәле дисең, бергәләп. Әйтү генә җиңел, онытырлык түгел, хыянәтең бит ул хыянәт. Яратмыймын димен, әлдә синдә күңел, ни җитмәде безгә җанашым. Булыр диеп бәхет, буламасың әйтеп, ничекләр итеп ышанмыйм. Ничекләр итеп
Оныторлык түгел Хыянәтең бит ул хыянәт Әйтү генә җиңел Оныторлык түгел Хыянәтең бит ул хыянәт Хыянәтең бит ул Хыянәт Он 4-нче урында Илсия Бәдретдинова. Илсиягә интернет җире кагылмаган. Җырчы иртән уянгач һәм кич ятыр алдыннан гына Инстаграмда кызыклы әйберләрне карап чыга. Ул гадәттә коллегаларының яңалыкларын һәм сәясәт үзгәрешләрен күзәтеп бара. Инстаграмда шәхси битендә лайкларны санап махсус хэштеглар куеп тормый. Ничек бар, шулай куя. Шунысын да әйтергә кирәк, беркемне дә үпкәләтмәс өчен Илсия Бәдретдинова комментарийларга җавап бирми. Берсенә җавап бирсәң, бөтенесенә дә җавап бирергә кирәк. Ә җырчының моңа вакыты юк. 14-нче урында Түзәрлек булсаң гына клипы белән Илсия Бәдретдинова. Тел шартлатып, гаҗәпләнеп торырлык, йодрык кадәрле йөрәктә, тау кадәрле горурлык, йодрык кадәрле йөрәктә, диңгез кадәр кирелек, язмышларга кул селтәрлек, дала кадәр тилелек. Шул йөрәктә сиңа урын, бергәләп янсак кына, тау кадәрле горурлыкны, диңгез чаклы кирәлекне, дала кадәр тилелекне күтәрә алсаң гына. Шул йөрәктә сиңа урын, бергәләп янсак кына, тау кадәрле горурлыкны, диңгез чаклы кирәлекне, дала кадәр тилелекне күтәрә алсаң гына. Кыя ташны көлгә изеп, җилгә очырган чагым, чарасызлык кочагына ярсып ташланган чагым, йодрык кадәрле йөрәктә сыеша алмый горурлык, акыл һәм хис көрәшенә гаҗәпләнеп торырлык. Шул йөрәктә сиңа урын, бергәләп янсак кына, тау кадәрле горурлыкны, диңгез чаклы кирәлекне, дала кадәр тилелекне күтәрә алсаң гына. Шул йөрәктә сиңа урын, бергәләп янсак кына, тау кадәрле горурлыкны, диңгез чаклы кирәлекне, дала кадәр тилелекне күтәрә алсаң гына. Шул йөрәктә сиңа урын, шул йөрәктә сиңа урын, бергәләп янсак кына, тау кадәрле горурлыкны, диңгез чаклы кирәлекне, дала кадәр
гына дала кадәр тилелекне күтәрә алсаң гына. Хәмдүнә Тимергалиева Instagram, ВКонтакте, YouTube белән дә дус түгел. Ләкин аның Instagramда шәхси бите бар. Аның анда татар эстрадасының яшь артистлары белән төшкән фотолар, сәхнә арты тормышы күрсәтелгән. Кирәк булса, Хәмдүнә апага Илһам Шариф барысын да күрсәтә. Шулай ук җырчы YouTube'та булган үзе төшкән чыгарылышларны кызыксынып карый. Интернетка ишек ачып торучы Илһам Шариф белән Хәмдүнә Тимергалиева Кара каш җырын башкарырлар. Şeş bulsan idi dinsiz yolda. Ağır yıllar ötkende Nazlı tanrılar kütkende. Ey para koş güdre şeş bulsan idi dinsiz yolda. Ağır yıllar ötkende Nazlı tanrılar kütkende. Үзәннәргә, болыннарга, гөрләвекләр атылып ага, сагышларым ташкыннардай, Urgıy zaman senin yanına. Ey kara kaş ödreşeş bulsan idi dinsiz yolda. Ağır yıllar ötkende Nazlı tanrılar kütkende. 12-нче урын иясе Илшат Хамадиев тормышын интернетсыз күзә алмый. Бик озак утыруларын да яшерми егет. Instagramда лайкларны тикшереп тора, комментарийларга һәрберсенә җавап бирә, ләкин интернетта озак утыру егеткә комачауламый. Кешеләр белән күрешкән урында, аралашкан вакытта ул телефонын кесәсенә яшереп тора. Сине мин яратам дип җырлаучы Илшат Хамадиевка лайкларыгызны жәлләмәгез, күбрәк куегыз. Seni günde min karattırdım. Aşık buldum karашыңа. Aşık buldum tın alışыңа. Senin yılmayıvan gülün meni yaratam. Aşulanıp karavağına meni yaratam. Hatta mehabet feriştesi kaygırtkan sihirlege. Seni min yaratam. Senin yanına baram aşığım. Görüşüne min kütem yıtlığım. Üzdüm şeşke kızıllarım. Min killem küt mini canım. Senin yılmayıvan gülün mini yaratam. Aşılanıp karavağına mini yaratam. Hatta mehabet feriştesi kaygırtkan sihirlege. Seni min yaratam.
Алина Әхмәршинаны интернет кылы дип әйтеп булмый. Аның интернетка керергә вакыты булмаса, анда керер өчен сәбәпләр эзләми. Буш вакыты булса, әлбәттә ул яңа фотолар белән, яңалыклар белән танышып чыга. Инстаграмда Алинаның шәхси битен карап баручылар бу җәйдә аның яңа фотоларын бик сирәк күргәндер. Чөнки җырчының эше күп булу сәбәпле яңа фотолар урнаштырырга вакыты булмаган. Ләкин Алина үзгәрергә вәгъдә бирде. Ул сезне яңа фотолар белән шатландырыр. Шунысы кызык, җырчы кыз адекват комментарийларга генә җавап бирә. Егетләр, Алинәгә матур комментарийлар язып, лайклар куегыз. Шымыртай қара көзіңнен көзлерімне алалымын, көзлеріңнен нұр бүркілі әйтір сөзлер табалмайым. Шымыр қара көзлеріңнен әхмір өбіп алырға, янған ерек янсыны дүйе бұтларында янырға. Шымыр қара көзлеріңнен әхмір өбіп алырға, янған ерек янсыны дүйе бұтларында янырға. Қара көзім бар сиңа әйтер сөзім, шымырт көзлеріңні көрсәм қиылып düşәмізім. Шымырт қара көзлеріңнен әхмір өбіп алырға, янған ерек янсыны дүйе бұтларында янырға. Шымырт қара көзлеріңнен әхмір өбіп алырға, янған ерек янсыны дүйе бұтларында янырға. Янған ерек янсыны дүйе бұтларында янырға. Янған ерек янсыны дүйе бұтларында янырға. Унынчы урын иясе Иркә интернетта утыруны чыннан да шир дип саный. Яшәү рәвеше интернет белән ныграк бәйләнүе Иркәне бик борчый. Артистлардан иң соңгылардан булып шәхси битен булдырган Иркә лайкларны, карауларны күзәтеп бармый. Андый гадәте юк. Ләкин кайвакыт җырчы өчен кызык булган комментарийларга Иркә җавап бирергә мөмкин. Интернет комачаулыймы дигән сорауга китап укырга комачаулый дип җавап бирде. Нинди китап укыганын Instagram битендә белергә мөмкин, дуслар. Әлегә Иркәнең клибын карыйк.
Бергә җыеп татарча солянкага чакырабыз. Алсу Азат Фазлыевлар, Ландыш, Артур Марат, Ришат Фазли Әхмәтов, Илмира Сөләйманова, Рамил Галимҗанов, Нафтат Нигъматуллин, Казан егетләре, Илназ Бак, Раяз Фасыйхов, Айдар Галимов, Гөлназ Сафарова, Айрат Ильясов һәм тагын бик күп танылган артистлар. 27 сентябрь, Уникс, син дә кил. 297 43 77. Акча кемгә эләгер? Раяз Фасыйховка акча кирәк. Фәрит Низамиев өйләнергә теләми? Ландыш Раязга кияүгә чыгарга әзер. Рафаэл Латипов, авыл председателе. Хәмдулла Тимергалиева ир эзли. Резеда Шәрәфиева белән Рөстәм Закиров арасында мәхәббәт? Бу нәрсә бу? Бу 5 миллион 500 сум дип исемләнгән театраль солянка. Татар эстрадасын дер селкеткән проект премьера тәкъдим итә. 21-22 сентябрь. Филармония 297 43 77. Татар җыры эстрада фестивале Мәскәүдә. Динә Гарипова, Данир Сабиров, Чулпан Юсупова, Әнвәр Нургалиев, Илмира Сөләйманова, Айдар Галимов, Элвин Грей, Ришат Төхвәтуллин, Филүс Кахиров, Гүзәл Уразова һәм башкалар. 11 ноябрь. Дәүләт Кремль сарае. Кыяш айы үзен интернет фанаты дип әйтә алмый. Ләкин буш вакытта интернетка кирип яңалыкларны укырга, видеолар карарга куллары үзеннән үзе үрелә. Озак вакыт интернетсыз калса, җырчы кыз китап укый башларга мөмкин. Шулай итеп, интернет турында онытып та тора. Инстаграмнан да исе китми. Үзенең шәхси битенә бик сирәк керә. Әгәр дә комментарийларны, хатларны танышу максаты белән егетләр язмаса, ул аларга җавап бирә. Интернет танышулар Кыяш айы өчен түгел. Йолдыз булып яна алмам синен мин күгеңдә. Назларым бар җылытырлык минем күңелемдә. Кочагыма кереп назлан дөньяңны син анлат. Бергә булганда тәнеңне ишетмәсен суык. Кил әле, кил янарыма, җаным җанышым. Сөюдән шашкан йөрәгем синсез янмасын. Кил әле, кил янарыма, җаным җанышым. Сөюдән шашкан йөрәгем синсез янмасын. Син еракта чакта моңсу үтә бит кичләрем. Бары синең өчен генә сөю хисләрем. Яратмыйм мөмкинме сине иң матур чагың. Яратам сине генә дип әйт әле, әйт тагын. Рамил Әйметдинов 2 ел элек интернетта бик күп утыра торган булган. Ул Инстаграмда гына түгел, төрле мәгълүматлар укып, электрон китаплар белән кызыксынган. Ә хәзер исә ул телефонын кирәккәндә генә ала. Интернетта ул күп утыру яхшыга китермәвен аңлагач, ул үзен контрольдә тота башлаган. Инстаграмга килгәндә аның подписчиклары күп түгел. Ул аларның кадерен белә. Шуңа комментарийларны игътибарсыз калдырмый. Мәхәббәт хатлары да алырга туры килә Рамилгә. Әнә шул сүзең Рамил Әйметдинов. Әнә шул сүзең яратам үзең. Бер оманы бишкә бүләйек. Бер без өчен бер без үләйек. Карсай булса юллар салырсың. Тирән булса хәйлә табырсың. Әнә шул сүзең яратам үзең. Әнә шул сүзең яратам үзең. Тагын ишетмибез сезне дуслар. Бергәләп җырлыйбыз. Агыла да булып агыла,
Kıylalardan jiller iskende Üzüle de üzek üzüle Siz dostlarım iske düşkende Henne şu süzen ses Henne şu süzen ses Güçlere güçlere Henne şu süzen Henne şu süzen Yaratamı zen Hey! Лилияна Ирназарова интернетта утырырга ярата. Айрыша YouTube'та яңа рецептлар карый, интернетта яңа күлмәкләр белән таныша. Элек интернетсыз нишләгәнбез икән дип шакката. Хәзер телефонда интернет тотмаса борчылырга тотынабыз, паника башлана. Лилияна интернетта утыруга 2-3 сәгать багышларга мөмкин. Ләкин җырчы кич белән утыруны практикалаштыра. Көндез утырсаң, көнең заяга уза да китә ди 7нче урын иясе Лилияна Ирназарова. Qarani o'ngni so'ngni ayira bilu kerak. Bu turmushda baxtlilar bo'lsinlar edi ko'proq. Qarani o'ngni so'ngni ayira bilu kerak. Bu turmushda baxtlilar bo'lsinlar edi ko'proq. Yalgışular, sataşular, bula barsı da eğlenmesin yalgışular, yürekler yarasına. Yalgışular, sataşular, bula barsı da eğlenmesin yalgışular, yürekler yarasına. Qarada o'ngni so'ngni ayira bilu kerak. Bu turmushda baxtlilar bo'lsinlar edi ko'proq. Qarani o'ngni so'ngni ayira bilu kerak. Bu turmushda baxtlilar bo'lsinlar edi ko'proq. Qarani o'ngni so'ngni ayira bilu kerak. Bu turmushda baxtlilar bo'lsinlar edi ko'proq. Qarani o'ngni so'ngni ayira bilu kerak. Bu turmushda baxtlilar bo'lsinlar edi ko'proq. Илмира Сулейманова интернетны эш буенча гына куллана. Документлар җибәрер өчен яисә яңа гына әзер җырларны тыңлар өчен. Инстаграмда постлар ничә лайк җыйганын тикшереп бара. Анализ ясый. Гел юлда булу сәбәпле Илмираның телефонында аның яраткан уеннары да бар. Ул фермада үз хуҗалыгында төрле хайваннар үстерә. Шулар арасында Сулейманова айрыша да сөйгән тәвә кышлары да бар. Бүген Илмира безгә әллә син, әллә мин дип моңланыр. Elle sin, elle min, elle ikimiz de mehabbet yolunda adashgan. Hiç yazmış bizini ayırası bulgaç. Niga so'ng, niga biz kavuşgan. Elle sin, elle min, elle ikimiz de mehabbet yolunda adashgan. Hiç yazmış bizini ayırası bulgaç. Niga so'ng, niga biz kavuşgan. Elle sin, elle min, elle ikimiz de mehabbet yolunda adashgan. Hiç yazmış bizini ayırası bulgaç. Niga so'ng, niga biz kavuşgan. Hiç yazmış bizini ayırası bulgaç. Niga so'ng, niga biz kavuşgan. Niga so'ng, niga biz kavuşgan. Бөтен
Бөтен дөнья интернетта отыргач, без дә калышмыйбыз. Интернетны актив кулланабыз дип җавап кайтарды Шәшкә. ВКонтакте, Инстаграмда шәхси битләремне күбрәк ирем алып бара. Ә мин бала белән торам. Шәшкә бары тик уңай комментарийләргә генә җавап бирә. Элегрәк негатив комментарийларга җавап биргәч, аңа җавапка тагын да истәп тутыралар иде ди. Хәзер тискәре комментарийларны күрмәскә өйрәнгән Шәшкә. Җырчы өчен интернетта отыру кеше белән аралашып алган кебек, кеше арасына чыккан кебек була. Бер көн интернетка кермәсә, Шәшкәнең җаны түзми. Куллары интернетка үрелә. Сүзне Шәшкәгә бирик. Кичәгеләр хәтирәсе өрде таңда, Монзары да, шатлыгы да барысы артта. Юксынмыйм киткән ярларын, үткән көннәрен. Язмыш алда әзерләгән иң зур бүләген, иң яхшы көн. Әле алда, барысы да хыял итте, юл якырда баяк булып уфукларда. Ничек кенә әйләндермә түгәрәк дөнья, югалтсаң да сиңа дигән кирегә кайта. Бер яктан батса да кояш, һичшиксез ышан, безнең таңнар сызлы батыр. Икенче яктан иң яхшы көн. Әле алда, барысы да хыял итте, юл якырда баяк булып уфукларда. Игезәк Юнусовлар интернетта озак утырмыйлар. Буш вакытта гына кирип чыгалар. Ә гадәттә егетләрнең буш вакытлары бик аз була. Егетләр юлда, машинада барганда интернетта төрле видеоларны карыйлар. Шәхси битләрендә лайкларны күзәтәләр, ләкин кемнәр куйганын тикшереп тормыйлар. Элегрәк кызлардан мәхәббәт хатлары алсалар, хәзер Айдар белән Алмазның тормыш иптәшләре барын белгәч, сөю хатларын гомумән алырга туры килми. 4нче урында Юнусовлар. Без үтәсе юллар, җитәкләшеп куллар, еллар белән еллар арасы. Ник һаман килмисең, хәлемне белмисең, тирәнәя йөрәк ярасы. Кил инде иркәм, мин сине һаман да көтәм. Сөю бит ул җаным мәңгелек, яшик җирдә кадерен белә. Мин сине һаман да көтәм. Сөю бит ул җаным мәңгелек, яшик җирдә кадерен белер. Кил инде иркәм, мин сине һаман да көтәм. Сөю бит ул җаным мәңгелек, яшик җирдә кадерен белер. Айдар Галимов барлык социаль челтәрләрдә бар дип әйтсәм ялгыш булмас. Җырчының шуларга кушып бик күп еллар эшләп килүче сайты да бик актуаль. Сайтта гастроль графиклары, җырлар, сорауларга җавап бирү кебек сәхифәләре бар. Айдар абый бик заманча кеше. Айдар театр студиясының шәхси битләрен үзе алып барырга мөмкинлеге булмаса да, яңа фотоларны җибәреп, шәхси бите артыннан карап бара. Җырчы комментарийларга бик игътибарлы, һәрберсен укырга тырыша. Беренче эшлекне Айдар Галимов ачып җибәрә. Яшәр чакта яшәп калыйк, һәр минуттан илһам алыйк, гомерләр бит бер генә. Узган гомер елларының
узган гомер юлларының кадерләрен белгенә. Аллаһка шөкер кылып, изге дуаларны укып, гөрләшеп яшигәле. Үткәннәргә кайтып булмас, узган гомер кире кайтмас, җырлашып яшигәле. Яшәр чакта яшәп калыйк, һәр минуттан илһам алыйк, гомерләр бит бер генә. Узган гомер елларының, узган гомер елларының кадерләрен белгенә. Бәхетле төркеме интернетта күп утырмаска тырыша. Репетициялар, тавыш яздыру, концертлар аркасында егетләрнең интернетка вакытлары калмый. Самолетта ашканда яисә машинада барганда алар кулларына телефоннарын алып, мәхәббәт хатларына җавап бирәләр. Интернет егетләргә комачаулый. Шуңа күрә дә алар бик мөһим чыгышларда, концертларда телефоннарын администраторларга тапшыралар. Шара беткәч кенә алар яңадан телефон белән куллана башлыйлар. Кызлар, бәхетле төркеме сезгә җавап бирми икән, димәк телефоннары администраторларда. Татлы хыял, биленишкә тал, иреннәрең бал, бул син җанга ял. Кил, килсен сымламас, күңел моңлана, син янда булсаң, булып каралган. Ашап кил, Дуслар, беренче урынга да килеп җиттек. Бу атнаның лидеры Айгөл Рәхимова. Айгөл интернетта озак утыра һәм ул аны яшерми. Шәхси битендәге комментарийларны укымаска тырыша, чөнки кайвакыт язган комментарийлардан җырчының кәефе кырыла. Айгөл, борчылып утырма, без сиңа бу атнада хит-парадның беренче урынын тапшырабыз һәм чын күңелдән котлыйбыз. Айгөл Рәхимова ашыгып юлларга чыкканда. Афәрин, Айгөл! Кайгылар буталып йөрмәсен, бергәләп яшәү зур бәхет, өстәлдә шәмдәләр сүнмәсен. Ашыгып юлларга чыкканда, каршыда киртәләр булмасын, болай да яшибез
генә исәнләшкән идем, инде саубуллашырга да вакыт килеп җиткән. Дуслар, шулай итеп бу атнада музыкаль каймак хит парадында нәтиҗәләр ясалды. Интернет безгә комачауласа да, хәзер без аннан башка бер нишли дә алмыйбыз. Виртуаль дөньяга өстенлек бирмичә, күрешеп, аралашып яшик, дуслар. Мин Дамир Зиннатуллин сезнең белән саубуллашам. Исән-имин булыгыз. Пока.